Эфирден алыклар вакыты студияда Алсу Нуриева исәмсез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Инфаркт миокарда, артериальная гипертензия. Это связано с тем, что молодые начинают вести малоподвижный образ жизни, за питанием не следят, фастфуды едят. Тип йөрәгем бердә туктама. 11 август сәламәт йөрәк көне. Здравствуйте! Сегодня мы находимся в телекомпании «Луч». Оказывается, она произошла более 35 лет назад. Безнең телестудиядә яшь кунаклар. Нур үзәгендә узучы интенсивта тәрбияләнүчеләр телевидение серләре белән танышты. Авырлыклар булды, ләкин мин бу авырлыкларны ничек әйтергә? Җиңдем, әйе. Атым бик тырыш, молодец. Мин шат. Милли спорт түрі. Татарстанның иң яхшы җайдаклары кичү чатта очрашты. Бүген 11 август көнне сәламәт йөрәк көне билгеләп үтелә. Йөрәк кан тамырлары авырулары әлдә бөтен дөньяда үлемнең төп сәбәпләренең берсе булып кала. Шул ук вакытта табиблар искәртеп үтәләр. Хәзер йөрәк авырулары яшьләрне дә борчый. Безнең төшерү төркеме олылар һәм балалар кардиологлары белән аралашты. Һәм ни өчен төп орган турында бала чактан ук кайгырту һәм куркыныч авырлыкларны ничек булдырмау кирәклеген ачыклады. Алса Әхмәтҗанова дәвам итә. 10 меңнән артык адым ясарга, кирәгеннән артык туз ашамаска, тулысынча йокларга һәм елга бер мәртәбә булса да холестеринга анализ бирергә һәм шулай ук ЭКГ үтәргә. Бу чаралар бик күп вакытны һәм көчне алмый, ләкин безнең йөрәкнең эшләү ритмына иң мөһим әйберләр. Йөрәк бер секундка да туктамый, ләкин хәзерге тормыш ритмы кеше йөрәге өчен катгый сынауга әйләнә ди табиблар. Статистика йөрәк кан тамырлары патологиясе булган пациентлар санын елдан-ел артуын сөйли. Иң борчулысы йөрәк авырулары яшьләр арасында очрый башлауы. К сожалению, сейчас такая глобальная проблема. Кызганычка каршы хәзер бу шундый глобаль проблема. Йөрәк кан тамырлары авырулары яшәрә. Әгәр элек авыру 40 яшьтән пациентларны борчыган булса, хәзер 40 яшькә кадәр яшь пациентларда миокард инфаркты, артериаль гипертензия була. Бу яшьләрнең хәрәкәтсез яшәү рәвеше алып баруы, туклануларын күзәтмәү белән бәйле. Такие как инфаркт миокарда, артериальная гипертензия. Это связано с тем, что молодые начинают вести малоподвижный образ жизни, за питанием не следят, фастфуды едят. Ул шулай ук стресс, гиподинамия, дөрес тукланмау, тәмәке тарту булар барысы да кан тамырларын вакытыннан алда эштән чыгара ди табиб. Төп проблема шунда, күпләр беренче симптомнарны соңга сукмый һәм билгеләнгән дәвалауны бераз яхшыргач ташлый. Ә бит йөрәкнең хроник авыруларында терапия курсы һәм препаратлар кабул итү катгый даими һәм мәҗбүри булырга тиеш. Илзина Хәбибуллина Үзәк район хастаханәсенең яшь табибы. Ул билгеләп үткәнчә 3 еллык эше вакытында яхшы динамикалы очраклар күп булган. Арасында дәвалау ярдәм итмәгәннәре дә бар. Бу инде дәвалауның вакыты узу сәбәпле очрый. Поэтому нужно за здоровьем следить. Шуңа күрә сәламәтлекне күзәтергә кирәк. Йөрәк кан тамырлары авырулары булган кешеләрдә табибларга барырга, тикшерергә кирәк. Алтын стандарт электрокардиограмма һәм йөрәкнең УЗИен ясарга кирәк. Елына ким дигәндә бер тапкыр үткәрергә кирәк. Нужно проводить не менее 1 раза в год. Балалар кардиологлары билгеләп үткәнчә, тумыштан һәм үсеш алган ритм бозулары, шулай ук яшүсмерләрнең кан басымы проблемаларын соңгы 10 елда ешрак очрый башлаган. Сәбәбе генетикадан алып хәрәкәтсез яшәү рәвешенә кадәр яки киресенчә йөрәккә артык йөкләнеш бирү, ди балалар табиб-кардиологы Резида Сатаева. Жалобами на сердце обращаются много, но не всегда это... Йөрәккә зарланулар күп, ләкин бу шикаят һәрвакыт йөрәк авыруы белән бәйле түгел. Бу еш кына балаларда, хәтта мәктәпкәчә яшьтәге балаларда да эмоциональ киеренкелек аркасында була. Сәбәпләр күп. Мин еш кына психологка юнәлтәм. Әнигә үзеңне ничек тотарга, нинди гамәлләр кылырга өйрәтәм. Причин много может быть, но я часто направляю к психологу, маму обучаю, как себя вести, какие принимать действия. Резида Сатаева билгеләп үткәнчә, спорт секцияларында үзләрен артык йөкләүче балалар да еш очрый. Сүз профессиональ спорт турында бара. Биредә спорт белән шөгыльләнә башлаганчы табибларда тикшерүләр узу мөһим, ди табиблар. Вот сейчас
дети занимаются у нас. Хәзер балалар мәсәлән хоккей белән шөгыльләнә. Алар атнага 10 сәгатьтән артык шөгыльләнә. Бу инде йөрәк өчен сынау. Ә аларда атнага 20 сәгать һәм оннан да күбрәк вакыт тренировкаларда үтә. Монда йөрәк кайгыртуы турында сүз дә юк. Йөрәккә сынау килә. Әти-әниләргә иң мөһиме нәтиҗәләргә ирешү. О заботе о сердце речь не идет. Здесь просто чистое испытание и достижение результатов. Белгечләр бер тавыштан йөрәк авыруларына каршы төп корал вакытында уздырылган диагностика, диспансерлаштыру һәм дәвалауга дисциплина ди. Әгәр диагноз куелган булса, табиб күрсәтмәләрен катгый үтәү, тормыш ихтыяҗы булуын истә тотарга кирәк. Алсу Ахмәтҗанова, Олег Павлов, Яңа вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтләр кергән республика җыелма командасы Пермдә эшләүче яшьләр өчен Идел буе федераль округы Молот проекты округы финалында иң яхшы бишлеккә керә алды. Ярышларда Идел буе федераль округының 14 төбәге катнаша. Барлык сынаулар нәтиҗәсендә Татарстан җыелма командасы 124 балл җыеп, гомум команда зачетында 4-нче урынны ала. Республиканың яшь белгечләре аерым 5 километрга йөгерүдә 1-нче урын, җиңел атлетика эстафетасында 2-нче урын, квиз интеллектуаль турнирында 3-нче урын ала. Татарстанда мәктәпләр физика һәм химия фәннәре үсеше өчен 2 миллион сумга кадәр грант алачак. Программа 2 юнәлешне күздә тота. Беренчесе мәктәп укучыларының имтиханнарда һәм олимпиадалардагы югары нәтиҗәләре өчен түләү. Икенчесе заманча лаборатория булдыру мөмкинлеге. Бусына 2 миллион сум каралган диелә рәсми хәбәрдә. Ел саен һәр категориядә 30 грант бирергә планлаштыралар. Бәйгедә республиканың дәүләт һәм муниципаль мәктәпләре катнаша алачак. Бәяләү барышында дәүләт сынаулары нәтиҗәләре, укучыларның олимпиадалардагы казанышлары, педагогларның квалификациясе, инновацион эшчәнлек һәм инфраструктураның торышы исәпкә алыначак. Җәй каникул чоры һәм яңа гаҗәеп ачышлар вакытында җылы көннәрдә ял итүне төрлечә төрләндерергә була. Кемдер спортны сайлый, ә кемдер үзен телевизион эфир тудыручылар ролендә сынап карый. Бүген Луч телекомпаниясенә кунакка Нур үзәгендә узучы җәйге интенсивта тәрбияләнүчеләр килде. Балалар телевидениебезнең иң яшерен почмакларына күз салып, беренче профессиональ телесюжетларын булдырып карадылар. Ләйсән Галиева дәвам итә. Здравствуйте! Сегодня мы находимся в телекомпании «Луч». Оказывается, она произошла более 35 лет назад. Танышу телекомпаниябезнең 35-нче еллар азагында төзелгән бинасының тарихыннан башландым. Ә ул Әлмәтнең әле шәһәргә әверелә торган вакытларын хәтерли. Укучыларга медиа дөньясының ничек тиз үзгәрүен үз күзләре белән күреп, куллары белән төрле форматтагы легендар тасма кассеталарны тотып карарга мөмкинлек бирелде. Шулай кайчандыр технологияләрнең иң югары ноктасында булган гаять зур камералар бүген компаниябезнең музей экспонатлары. Иң кызыгы төшерү студиясендә башланды. Монда инде гадәткә әверелгәнчә һәр бала үзен алып баручы ролендә сынап карый алды. Тем, кто хочется гулять, приходите к нам. Выпуск прогноз погоды уже на связи. Чтобы вы не попали под дождь или снег и не забыли шарф, мы только что расшифровали послание от кого? От облаков и ветра. Балалар сюжет төзелешенең серләрен белеп, үз сюжетларын да булдырырга тырыштылар. Биредә алар хәбәрчеләр роленә кереп, кызыксындырган сорауларын бирделәр һәм әңгәмә барышында дөрес җавап бирергә дә өйрәнделәр. Вы побывали когда-нибудь в этой студии? Я здесь первый раз, но мне очень нравится. Хотелось бы здесь учиться. Вау, как хорошо. Тавыш яздыру студиясендә балалар тавыш белән идарә итә белергә икәнен аңладым. Сегодня мы заглянули по ту сторону экрана. Монтаж бүлмәсендә хезмәттәшләребез балаларга кадрлардан телевизион продуктның ничек җыелуын күрсәттеләр. Экскурсия күңелле викторина белән тәмамланды. Мондый очрашулар балаларга үз һөнәрләрен билгеләргә ярдәм итә. Ә иң кызыксынучаннар өчен бездә һәрвакыт балалар медиа мәктәбе ишекләре ачык. Анда без булачак телевидение профессионалларын тәрбиялибез. Узган
Шимбек Ишишат ауылында орнашқан ипподром от спортын яратушыларны ел сайын үткәрелә торган Татнефть дерби ярышларына җыйды. Киренке көрәш, җайдакларның һәм атларның идеаль килешеп эшләве тамашачыларга онытылмаслык хисләр бүләк итте. Чарада без дә булып кайттык. Ильфат Сабиров атын чемпион призы дип аталган узышка әзерле. Старт алдыннан бу минутлар дистанциядә күрсәтәчәк нәтиҗәдә мөһим роль уйный дип уртаклаша. Яхшы тәрбия уңышның ярты сире дигән фикердә. Атның исеме Неаполь, француз тақымлы аты инде бу, орта аты. Бу ат белән инде хәбәр ел занимаемся. Алай уңышлар әйбәт. Бірінші апарған аты өлейін, беше елдар. Алтыншы класстан бері занимаемся. Татарстан Республикасы нефть саммитына багышланган 3 яшьлек юртак атларда җайдакларның узышы ярышны ачып җибәрде. Аларга 1650 метр араны үтәргә кирәк иде. Беренче урынны Россиянең халыкара класслы иң яшь оста атчысы Эдуард Большаков яулады. Мондый нәтиҗәгә җайдак теләгән һәркем ирешә ала ди. Приехали очень хорошие соперники, вы видели, я по дистанции находился. Бик яхшы көндәшләр килде. Мин дистанция буенча 3нче позициядә идем. Миңа җиңел булмады. Бик яхшы темп, тизлек нык иде. Узыш вакытында уңышлы мизгел көттем. Минем менә махсус секундомерым да бар. Соңгы бурылышта көндәшем хатасыннан файдаланып, бурылышта траекторияны кыскарттым һәм бу миңа финишта өстенлек бирде. Җиңү җиңел бирелмәде. Я сократил траекторию, и это мне дало преимущество на финишной прямой. Ул җиңүләр сериясын дәвам итеп, узышларда тагын 4 беренче урынны алга ирешә. Внимание, лошади выстроились за крыльями, старт машины. Итак, старт призу дерби. Әлеге дәрәҗәле ярышларда җиңү ат спорты элитасына юл ача. Шуңа күрә бүләкләр өчен Татарстанның һәм күрше төбәкләрнең иң яхшы җайдаклар көрәште. Татар токымлы атларда чабышлар аеруча кызыксыну уятты. Ризатдин Фәхретдин истәлегенә бүләкне Мирас һәм аның җайдагы Камилә Нәбиуллина та. Ул айгыры көчле, бәйсез, ләкин йөрәгенә юл таба алучыга тугры, чын татар характеры дип уртаклаша 4 аяклы партнеры турында. Авырлыклар булды, ләкин мин бу авырлыкларны ничек әйтергә? Җиңдем, әйе. Атым бик тырыш, молодец. Мин шат. Программада 10 төрле тематик йөгереш. 14 яшькәчә балалар үз көчләрен понида сынап карый алды. Аларга 500 метр үтәргә кирәк иде. Юный надежда призына ярышларда Дәүләт Гыйрфанов җиңә. С ней надо хорошо тренироваться, разговаривать, знать пони. Это пони тоже любит не всех. Үз фаворитларына җан атырга килгән кунаклар өчен күңел ачу программасы әзерләнгән иде. Гастрозона, диджейдан музыка, балалар өчен аниматорлар белән мавыктыргыч уеннар, спорт активлыклары һәм ат спорты белән якыннанрак танышу мөмкинлеге килүчеләргә хуш килде. Замечательно. Получаем большое, огромное удовольствие, отдыхаем, веселимся, переживаем за забеги, следим за победителями. На скачках таких впервые, я вот, например, очень интересно, с удовольствием наблюдаю, много интересного узнали. Татнефть компаниясе бу юнәлештә Татарстанның лидерлык позициясен ныгыту өчен ат спортын үстерү шартларын планлы рәвештә яхшырта. Чираттагы Татнефть дерби республикада яңа җиңүләр өчен потенциал бар икәнен тагын бер кат дәлилли. Әлмәттә төрле яшь категорияләре арасында шахмат буенча турнир узды. Аклы каралы такталар артында яшь шахматчылар да, ветераннар да очрашты. Шахмат уеннарын безнең төрле төркеме дә күзәтте. Уен нәтиҗәләре турында тулырак киләсе минутларда. Шик концентрациясы һәм тимер логика бу залда интеллектуаль көрәш кайный. Турнирда катнашучыларның күбесе мәктәп укучылары. Җәйге елларга карамастан алар уйлану процессынан ял итәргә ашыкмыйлар. Алар өчен җәй, яңа турнирлар һәм җиңүләр өчен вакыт.
Сегодня у нас проходит турнир, посвященный... Бүген бездә физкультурачылар көненә багышланган турнир уза 34 катнашучы. Яшь категориясе 5 яшьтән алып ветераннарга кадәр. 7 тур 10 минут, контроль вакыт 10 минут. Дети от 5 лет и выше, также ветераны принимают участие. 7 туров по контроль времени 10 минут. Илона Мулина кичкенәдән үк шахмат белән мавыга. Бүген ул 3нче яшь разряд иясе. Аның сүзләренчә, турнирда җиңү күп факторларга бәйле. Беренче чиратта бу алдан әзерлек. Это очень хорошо развивает Бу аналитик фикерләүне бик яхшы үстерә һәм безнең реакциягә бик яхшы тәэсир ясый. Бүген мин бер тапкыр җиңдем. Күп нәрсә кәефкә бәйле. Сегодня я выиграла один раз. Очень многое зависит от настроя. Ярышта башлыча шахмат мәктәбе укучылары. Алар өчен бу осталыкта ярышудан тыш тәҗрибә тукалу мәйданчыгы. Уже 3-й год пошел, я хожу. 3нче ел инде мин шахмат клубына йөрим. Минем тренер Рафаэль Саматович. Тренер яхшы, кайбер чакта катрак та була белә, дустам. Ну, он и с жесткостью, и как и кнутом и пряником преподает, получается. Турнир нәтиҗәләре буенча Ярослав Тертычный, Рафаэль Хасаншин, Иллария Чигиринова һәм Самира Тазидинова җиңүче дип танылды. Асу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tamaşaçılarımız, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.